Башкортостан, Казан һәм туган тел. Ай-яй-яй-яй. Хәзерсез? Нормально килеп чыга киттек. Ай-яй-яй. Казан кула! Городским руководителям предложили организовать праздник. Они нам не отказали. Спасибо большое. То есть они предложили нам этот день. Татарша отмешать шума было шықты. Подготовка очень серьезная шла. Здесь на уровне министерства, на уровне отдела культуры города. Мы сценарии утверждали, кто будет участвовать, какие песни, чего, как. Ну, так, в общем-то, очень серьезно. В Уфе мы много таких проектов делаем постоянно. Мы что-то там, мероприятия проводим. Раз-два в месяц мы организуем концерты, большие программы какие-то. А Казанда, ребята, Ола Верса, ел сайын шушындай шоу будем организовывать. Татарстан күнне туры китерепме, яки күнне? Я думаю, не надо. Я думаю, надо какое-то отдельное время выбрать. А со вчерашнего дня мы, в общем, транслируемся по всему Татарстану, во всех пакетах. То есть мы вот пробили. Для нас это тоже очень важный такой момент. Мы всегда считаем, что Башкирия и Татарстан это как брат с сестрой, и поэтому мы вот одни из первых, может, ну не первые, но тоже мы вот делаем свой шаг в развитии вот этих отношений и в развитии нашей татарской культуры. Туган тел каналын караган тамашачы белә, анда татар теле белән башкорт теле кушылып бара, бер җир татарча, бер җир башкортча. Шуңа күрә ике милләтне дә ихтирам итеп, бик шундый кызыклы тапшырулары бар. Бернинди милли каршылыклар туйганы юк. Мин әйтерим, хәтта татар теленә, татар җырчыларына күбрәк тә әһәмият бирелә бугай. Татар менә әле бу концертта да күренә, күбрәк татарча җырлыйлар. Туган тел каналы ул татар башкорт дуслыгын тагы да гасырларга илтер кебек һәм безнең моңнарыбызны инде ул киң галәмгә таратыр дип шундый ышаныч белдерәсе килә бу каналга. Мине менә бу Татарстан җирлегендә бу туган тел җитәкчеләре мине инде үзләренең представитель итеп тәкъдим иттеләр. Представитель булырга мин инде әлбәттә ризалаштым. Телевидение аша без тагы да ныграк берләшергә, менә шул берләшү безнең күздә тотылачак. Без бит инде бер тугандаш халык бит инде. Нәрсә безне аерыга, безнең җырларыбыз бер үк, әйтик инде җырчыларыбызны без шулай уртак күрәбез. Ул Башкортстанда туса да, ул безнең Татарстан йолдызы. Казанда сыгыш яһау һәм Казанда бу каналда асу тантанаһы инде әлбәттә матур бер байрам дип әйтергә кирәк. Татарстан республикаһы менән Башкортстан республикаһы бердәмлектә, элегилектән дуст тату булып яшәгәннәр, һәм инде киләсәктә лә матур итеп ике республика, уткырчы республика яңа-яңа йырдар җәтеп, халкыбыз өчен янып, гөрләтеп яшәргә ятын дигән теләктәмен. Бу каналда башкорт җырчылары гына булса, хәзер инде безнең бөтен Татарстан җырчылары шушы каналга күчтеләр. Бу берләштерә. Башкортстанга да татарлар юл ачылды, яна Татарстанга. Һәм инде Башкортстан җырчылары да безнең Татарстанга килеп чыгышлар ясый башладылар. Менә алар Татарстанга килделәр, безнең тамашачы белән очраштылар. Киләчәктә дә менә иҗат дуслыгыбыз булсын. Алар безгә килсеннәр, без аларга барып, шулай иҗади дуслыкта яшәсәк бик яхшы булыр иде.